Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта соңгы вакытта шактый игътибар үзәгендә булган һәм күп кенә бәхәсләрдә тудырган фильмның авторы. «Җиде утрау» арасында исемле фильмның авторы Алмаз Нургалиев. Алмаз, исәнмесез. Хәерле көннәр. Алмаз, әлбәттә, әлеге тапшыруга сезне чакыруыбыз юкка түгел. Һәм тапшыруның башында ук мин сезне зур җиңүегез белән котлыйсым килә. Минем өчен иң кадерлесе Казанда, үзебездә бик күп чит илләрдән килгән фильмнар арасында, нәкъ менә «Җиде утрау» арасында дигән сез төшергән фильмның җиңү яулавы иң яхшы документаль фильм номинациясендә, бит. Ул безнең өчен зур сөенеч. Аннан соң әле сез үзегез сөйләп китерсез, тагын да инде фестивальләрдә җиңү яуладыгыз. Ә менә бу «Җиде утрау» арасында дигән фильм хакында сөйләшкәнче, без башта тамашачыларыбызга ул фильмнан үзек тәкъдим итик. İşler bunlar. Gittik mi kaytıp? Şurada bulayım da. Var. Bilmeyim ne şey olaydı. Su bir de yaşap tutuşu bulmakadır bilmeyim ne. Doğadan ne direkt işe başlagaçtan yürü başladılar. Öyle bir olay zapret tabii ki yok ya. Korkunç da değil ya. İsrona yürüyüşü bulmadı. Korkmakla da bir derse de tege. Ana psi tutuşu yok ya. Korkmak bilen de. Bir oldu. Bizde punkit var ya. Tuzladılar, kapçı çittiler. Vapşı. Bunu yormasan bu kolun pişmez. Biz ne punkit hacayını balık sarıga alıp giteriz. Kilip alır ya. Şistatırga. İşin alıga. Zor balıklardan. Biz işin alamız. Oşardayın. Bir de şildire başında kurmaganda deyişine. Алмаз, менә фестиваль барышында бу фильмны мин үземдә хәтта күземә яшьләр килеп тыңлап карап утырдым. Әйме, чынлап та ул бик аянычта. Шул ук вакытта уйландыра да торган. Әйбет, кемнәрнедер киресенчә, ниндидер фәлсәфи уйларга җибәрмичә, нәрсәгә кирәк булган инде моңа андый тормыш дип әйтүчеләр дә бар. Әйбет, гомумән ни өчен шушы Габдулла абыйның язмышына тукталырга булдыгыз? Каян килеп чыкты менә бу тема? Габдулла абый турында инде 12-нче еллардан беләйдем мин. Әлбәттә инде аның кызыксындыра мондый гомерләр, мондый шәхесләр. Инде ул башка сәнгать белән шөгыльләнүчеләрне кызыксындырадыр. Язучы булсын, ул анда шагыйрь булсын, яки кино төшерүче. Һәм инде менә шу 12-нче елдан 18-нче елга хәтле төрле
эшләр белән шөгыльләнергә туры килде, ләкин барыбер ничек алмасын, нинди генә эшләр белән шөгыльләнсәк тә, барыбер шушы Габдулла абыйга кире кайта идем мин. Мәсәлән, инде әйткәндә булды, Актаныш турында фильм төшергәндә, нәкъ менә монда бит Субасу темасы бара, әлеге фильмда җиде утрау арасында. Актаныш тарихына багышланган фильм төшергәндә дә шушы темага без әйләнеп кайттык, Субасу темасына. Анда инде төрле җитәкчеләр җавап бирде әлеге сорауга. Һәм инде алар әлбәттә менә Субасу янагач Актанышны күтәреп утырталар, күтәреп яңадан төзиләр һәм уңай якларын әйтеп узалар. Ләкин бит әле күчереп җибәрелгән халык бар. Аларда нинди фикер бар? Инде аларның фикерендә нәкъ менә шу Габдулла абый әйтер дигән уйда кирип калган иде. Һәм дә инде 18 елда инде фильмның операторы Динар Әхмәтҗанов әйтеп куйгач, шундыйрак уйларым бар иде. Әйдә, төшерәбезме дип инде. Миңа шул гына кирәк иде, ник дигәндә инде аркадаш дигән нәрсә булу, кеше булу, кем булу, ул инде зур әйбер безнең өчен. Аеруча әгәр дә үз кесәңнән чыгарып, үз инициатива белән эшлисең икән әлеге эшне, андый кеше кирәк. Һәм менә шулай итеп тотынып киттек без әлеге эшкә. Габдулла абый үзе теләп ризалаштымы? Ул чынлап теләп ризалашты. Шик бар иде, кеше риза булмаса дип. Үзем аерым кайтып килдем, мин Анкарда инде төшерергә кайтканча. Әйбәт кабул итте. Һәм дә төшерә башлагач та үзен ничектер менә камера алдында тыныч тотты дигән инде ул табигый тотты. Һәм менә бүгенге көндә дә мин уйлыйм, әлеге хәл турында Габдулла абыйның күңелендә җыелган әйберне әйтеп бирәсе килгәндер дигән фикер килә минем башыма. Ул чыннан да үзен иркен тотты һәм ул үзен иркен тоткач, табигый тоткач, аның белән аралашкан фильмда инде аны күргән мөмкин булачак. Аның белән очрашкан кешеләр дә мәҗбүр булды дип әйтсәң дә буладыр. Менә шулай үзләрен табигый тотарга, ягъни инде сәлам дип әйтте икән Габдулла абый. Сәлам дип җавап бирмичә кая барасың? Һәм башлай сөйләшәләр. Инде гамәлләр кылсалар, гамәлләрен кылдылар шу камера алдында. Һәм дә бу ничектер шундый табигый килеп чыкты. Теге алар безне бөтенләй күрмиләр. Ул үзен ниндидер бер фильм саган барды инде. Нәфис фильм саган барды. Монда нәфис фильмнан аермалы буларак геройга уйнап торасы булмады, әйме? Ул үз тормышы белән яшәде, ул ничек бар, шулай булды. Менә фильмда Алмаз бик кызыклы урыннар бар бит. Анда Габдулла абыйның йоклаган моменты да төшерелә. Мин аңлавымча бу чынлап йоклаган моментлар, әйме? Шул вакытта йокыдан торганнан соң юынганы, ашаганы, үзе белән үзе сөйләшкәндәй, телевизор белән сөйләшкәндәй сөйләшеп, үзенең фикерләрен әйтеп утырулар, булар барысы да төшерелә. Ләкин менә булай итеп кешене төшерер өчен әлбәттә анда бит менә килдең дә бер атна эшләдең, ике атна эшләдең түгел. Бу аңлавымча еллар буе эшләнгән. Бер генә ай, ике генә ай эшләнгән нәрсә түгел. Ничә тапкыр кайтып килергә туры килде Габдулла абый янына? Безнең гомумән планлаштырылган 1 ел төшерергә, ягъни һәрбер ел фасылында без Габдулла абыйга кайттык, 3-4 көн анда торабыз, яшибез, анда инде йокы турында онытасың, чыннан да теге йоклыймы ул анда. Ул йоклады, сез йокламадыгыз. Без ул йокыдан торганча 2 саат алдан тора идек тә, булай әйтәм инде теге без Кояш чыкканчы тора идек. Анда күрерләр, караучылар, кояш атканында, батканында дигәндә бөтенсен төшереп барабыз. Кояш бата, Габдулла абый карата, без тагын 1-2 сәгать безнең эшләребезне, ягъни инде төшереп бирәбез, һәм дә инде шул 1-2 сәгать йоклап алабыз. Ел планлаштырган 1 ел дип, ләкин инде язмыш шулайрак китеп куйды. Фильмның сценарийсына да үзгәреш китте. Biz yıl yarım төшердек, һәм бөтенесе тулайым кайтып төшерүләр 6 тапкыр булгандыр. Язда кайттыгыз, көздә кайттыгыз, җәйдә кайттыгыз. Бер фасылда. Менә фильмны караганнан соң, әйме, авылда без инде бераз теге фильмны карап өлгермәгән тамашачыларга кыскача гына эчтәлегендә әйтик, әйбит. Ул бит инде Габдулла абый авыл таркалганнан соң, авыл күченгәндә әнисен ташлап китмим дип, ул авылдан әнисе хакына кала.
Аның Күпмедер күләмдә бит. күпмедер күләмдәдер инде. Әйе. Ләкин әнисе үлгәннән соң да күчеп китергә дигән уйлары булып та ул барбер авылдан күчеп китми. Менә фильмны караганнан соң шундый сораулар да булды, әйбит. Нәрсә дип яшәгән инде ул анда, ни өчен яшәгән, нәрсәгә кирәк булган менә шушында япа-ялгыз авылда яшәү дигән сорауларны бирүчеләр булды. Һәркемнең аңа үз җавабы бар. Менә сезнең җавап нинди? Сеңгә әйткәндә мин бу сорауга җавап бирәсем килмәенчә, ни өчен җавап бирәсем килмәгәнлеген дә аңлатамын. Фильмны төшерә башлагач, инде шул фикергә килгән идем мин. Инде монтажлаганда да нәкъ менә шушы форматны барлыкка китерү өстендә иң авыры булгандыр эшләве. Минем иң зур теләгем ничек бар шулай без күрергә тиешбез, ягъни мен тамашачы күрергә тиеш әлеге фильмны. Шул Габдулла абый ул яхшымы, начармы, һәрбер кеше өчен үзенчә булырга тиеш. Ягъни мин үземнең фикеремне кертмәскә тырыштым әлеге фильмда. Хәтта менә музыкасын язганда да инде үзебезнең композиторыбыз Искәндәр Мустафин интеккәндер. Ягъни музыканың битен бар мажор, бар минор. Миңа кирәк уртадан. Мажор да түгел, минор да түгел. Ник дигәндә ниндидер бер характер бирмәскә. Характер, ниндидер бер урысча әйтсәк, настроение бирмәс өчен, шундый эшне башкарып чыгарга тырыштык. Һәм шуннан да Аллага шөкер, менә инде бүгенге көндә шуннан да менә 2 бәйгедә катнашып, анда менә тамашачылар карадылар. Шулай менә Оренбур якларында, Конгресс ярдәме белән Оренбур якларында булдык. Әлеге фильм белән Башкортстан, Дүртөйле районында тамашачылар күрделәр әлеге фильмны. Һәм дә инде менә тәтештә. Фикерләр шуның хәтле төрле. Кемнедер шуннан да мәни өчен калган, ул шунысы кызыксындыра. Кемдәдер сорау тудыра, мен шу ана хакы. Әле менә тәтештә ул сорау әле биргәннәре юк иде. Ул фикерне әйткәннәре юк иде. Бала хакы дигән әйбер. Анда менә беренче тапкыр ни өчен дигән сорау бирелде анда. Менә аны инде хәзер теге ачыктан ачык әйтеп сөйлисем килми. Ник дигәндә тамашачыга кызыклы булсын. Шуңа да минем иң курыккан нәрсә эчтәлеген әлеге фильмның әзрәк бирергә тырышам мин. Һәрбер сөйләгәндә, ник дигәндә һәрбер кеше карап үз фикерен тусын иде. Аннан соң шу фильм аркылы мен шундый фикер миндә үземдә туа башлады. Һәрбер кешенең, һәрбер тамашачының фикере үзенең тәрбиясеннән чыгып, үзенең күргәннәреннән чыгып барлыкка киләдер дигән фикердә китә башлады. Шуңа ни өчен калырга булган Габдулла абый? Әйе, минем фикерем бар. Минем ул шуннан да инде кадрга кермәгән Габдулла абыйның сүзләреннән дә чыгып фикерләр тугандыр. Бу тормыш. Монда бу фильмга да мен шундый әбәтләп, игътибарлап, карап, үз фикерен тудырга тиешсең. Һәрбер кеше үз фикерен тудырга тиеш. Сезнең бу фильм хакында фикерләр, кайбер фикерләр әйтелгән видео язма бар бездә, әйме? Кино сәнгате белгечләре дип әйтик инде без аларны, әйме? Киноны төрле яктан аңлый торган кешеләр фикерләре. Менә шушы татар телендә төшерелгән, татар режиссеры төшергән, Татарстанда төшерелгән шушы документаль фильм турында әйтелгән фикерләр, ул миңа калса шактый зур игътибарга лаек фикерләр. Әйдә без тамашачыларга да тәкъдим итик. Я познакомилась с режиссером фильма «Между 7 островами» Алмазом Нургалиевым месяц назад на кинофестивале в Саратове. И я очень рада, что это знакомство состоялось, потому что благодаря ему мне довелось посмотреть кино, которое я считаю по-настоящему талантливым. Мы все знаем, что для документалистов особенно привлекательны яркие характеры, какие-то штучные ситуации, острые конфликты. И лишь немногие берутся за тяжелый труд снимать повседневность, в которой, казалось бы, ничего и не происходит. Берутся за это в основном те режиссеры, которым по-настоящему интересен человек. Так вот, Алмаз Нургалиев – это режиссер, которому интересны люди. И это очень ценное качество. Я знаю, как тяжело снимать фильмы методом спокойного, терпеливого наблюдения.
Я вижу, что съемочная группа фильма проживала со своим героем Габдуллой день за днем. Ну, во-первых, режиссер выбрал очень интересного персонажа, живого человека, и он очень симпатичный. То есть он вызывает какое-то приятие, и интересно то, что вот в своем пожилом возрасте вот герой, действительно живущий человек, он достаточно активный, какой-то такой весь живой, и это как бы делает его, ну, интересным, скажем так, объектом, да, для наблюдения того же зрителя. А уж понятно, что для режиссера тоже интересно было наблюдать. Мне кажется, что историю Абдуллы, да, ведет непосредственно он сам. И это интересно, что встраивается вот в эту как бы такую эпическую ситуацию, которая, казалось бы, выходит на первый план. Да, это экологическая катастрофа, потопление территории и так далее. Но интерес именно к этой теме приходит через героя. Вот что я хотела сказать. И вот этот некий отстраненный взгляд режиссера, вот это наблюдение такой вот камеры, да, как будто некое вот подсматривание, создает какую-то искренность и вот правдивость жизни, вот каждого момента жизни, переживаний вот этого вот героя. Фильм Алмаза Нургалиева «Между 7 островами» я посмотрела впервые на международном кинофестивале «Саратовские страдания», где я была председателем жюри в программе «Саратов. Открытый город», в котором и был этот фильм. И я хочу сказать, что мы все жюри без каких-либо сомнений единогласно решили отметить этот фильм, отметили его дипломом жюри. Фильм очень качественно, очень точно снят, фильм очень точно выстроен на монтаже. Это очень хорошая профессиональная работа. Алмаз, біз менен әлі толысынша айтып бітірмедік. Қазан Müslüman киносы фестивалінде жеңу яулаған фильм, ул бит шуның белән генә туктап калмады. Сез инде тагын Қазан Müslüman киносы фестиваленнән соң тагын берничә фестивальдә дә катнашырга өлгердегез. Кайларда игътибар иттеләр тагын? Biz бүгінгі күндә шуннан да менә катнашып киләбез төрле фестивальләрдә. Бүгенге әйтеп киткәнчә менә Саратовта узган «Саратовские страдания» дигән документаль фильмнар фестивалендә җиңү яулады әлеге фильм. Һәм инде кызганычка менә әйтергә ярамый, безнең Мәскәүдә узучы иң зур бәйгеләрдә әлеге фильмга игътибар иттеләр, һәм дә инде без әлеге бәйгегә чакырыла. Безнең инде фестивальләрдә катнашуыбызны дәвам итәбез. Кайдадыр җиңә, кайдадыр игътибар лаек булмый, ник дигәндә бит ул субъективизм дигән нәрсә дә бардыр фестивальләрдә. Ягъни кайсыдыр илне кызыксындыра әлеге тематика, кайсыдыр илдә инде башка темалар. Инде Алла буйырса, киләчәктә дә игътибар булмый калмастыр дип уйламыйм әлеге фильм буенча. Аеруча Россиядагы бәйгеләрне алсак. Ник дигәндә әлеге фильмның тышлыгы дип әйтик, аның менә нәкъ экология темасын күтәрә, әлеге фильм һәм дә инде мәшһүр авыллар бетү темасын күтәрә. Шушы бер шәхес аркылы без бирергә тырыштык. Әлеге теманы, әлеге менә безнең Россия дәүләтенә кагылышы бик тә зур, бүгенге көндә бик тә зур булган проблемалы теманы күтәрергә тырыштык без әлеге фильмда. Бу фильм чынлап та юкка чыгып баручы авыллар, шул авыллардан каядыр үз нигезен ташлап киткән, әти-әнисе, әби-бабасы яшәгән нигездән бүтән йөрәген суырып алып, бүтән чит җирләргә күчеп киткән кешеләр язмышы да бар. Монда бит әле Габдулла абый калган, бәлки ул әле бер яктан бәхетледер. Ул үз нигезендә калган, үз туган җирендә калган, әймен. Менә инде кемнәрдер моннан ташлап чыгып киткән. Һәм шул вакытта алар бу җиргә башка әйләнеп кайта алмаган, бәлки кайтырга теләп сагынып яшәүчеләр дә булгандыр. Шулай ук бит әле монда Алмаз ул гына түгел, аның әби-бабалары, нәселләре күмелгән зиратлар бар, каберлекләр бар.
Ул каберлекләрнең язмышы да бит әле менә бу фильмда Аяныш, әйтелеп үтелә ул. аяныш. Әйме? Алар да бик аяныч язмышта. Аларны да анда ничектер күчергәннәр, казып алганнар, казып алмаганнар бәлки инде су астында да калгандыр, андый очраклар да бар. Димәк, безнең җәмгыятебездән менә шушындый без уйларга теләмәгән бәлки кай вакытта без белмәгәнгә күрә уйламаган менә шушындый зур проблема ята. Һәм бу проблеманы күтәрү ул һичшиксез игътибарга лаек. Onu hodum sol. Сегодня хралян. Колохалар. Я не угорю в гостях на ее домашнюю. Ну, некрасиво. Это непрофессионально. Опа. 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 Сука, гля. Опа. А ты хартага. Она, по крайней мере, сегодня хоть попыталась что-то изменить. И она поняла, что может что. Вы шли своей дружной командой раздолбаете. Вот вы к этому пришли. Вы не профессионалы. Мөселман киносы фестивален узак еллар дәвамында күзәтеп барганлыктан, беләсеңме, менә мондый стильдәге документаль фильмнар Иран, Төркия һәм менә тагын шундый Пакистан, шундый илләрдә инде күптән төшерелә. Менә безнең татар фильмында мондый стиль әлегә юк иде. Бу менә әйтеп үткәнчә, үзегез әйтеп үткәнчә, әйме, бу кешенең шунда камерага да игътибар итмичә яшәве, уйнау түгел. Кемнеңдер анда теге закадровый текст белән укып аңлатып бару түгел. Монда бит һәрбер нәрсәне син шушы фильмдагы геройның кичерешләре, әйткән сүзләре, хәрәкәтләре аша аңлап барасың. Менә бу стильне сезгә өйрәнергә туры килдеме? Ни өчен нәкъ менә шушындый юнәлештә алып бардыгыз моның сценарийында? Гомумән ничек барлыкка килде менә бу әйбер? Бу бит беренче адым әле татар фильмында һәм бик шундый куркыныч алым. Беренче тапкыр бару. Теге шуннан да шулай микән инде аны әйтүчләрдә булды. Әлеге фестивальдә, мен Мөселман фестивален алсак, документалистиканы алсак, бу беренче татар режиссерының татарча, татар кешесе турында төшелгән фильм. Бу чынлап та шулай. Әйе. Яна теге алсы мин фестивальне күзәтеп барган булмады. Форматка килгәндә кызганычка мен теге көпчелек фильмнарны күргәндә яктыр татарча. Нәфис фильмнар булсын, алар документалистика. Гомумән документалистика бүгенге көндә безнең татар документалистикасы бик аяныч хәлдә. Бик аксый, әйе. Татар киносы бинасы янында яшәдем мин. Яшимин менә Восстание якларында. Күреп торам яны. Күз алдымда янында. Шундай теге инде ул минем өчен мин элегрәк 5-6 ел элек хыялланайм, мен шунда эшләсәм дип. Бүгенге көндә ул бөтенләй юк. Әлеге бина, әйе. Инде форматка килгәндә бу формат миңа кызыклы иде. Анасын мин бүгенге көндә дә әлеге эш юнәлешемдә, ягъни кино төшерүдә үземне ниндидер бер бала сыман хис итәмен. Миңа бар һаман нәрсәләр кызык. Эшләп чыгаламмы дигән сорау туа. Һәм шулай итеп тотынган әйбер бу. Сүздә безнең
зор режиссерлар бар, Косаковский, шул әлеге форматта төшерүчеләрнең иң алдынгыларындандыр. Аларның эшен күзәттем дип әйтү дөрес юк. Күзәтмичә, башта без инде съемканы бетергәч, әлеге эшләрне карадым, үзем дөрес эшлим микән, гомумән кирәкмәгән эш белән шөгыльләнмим микән дип кызыксынып, төрле мәгълүмат шундый форматта киноларны карап чыктым мен. Һәм шул Кончаловскийның шул теге почти талантында ул инде нәфис фильм, ләкин барыбер шу форматка якын. Караштырып, күзәтеп, Аллага шөкер дип, юнәлешне югалтмам, дөрес юлдан барамын икән дигәнрәк фикерләр белән инде тәмамладык. Алмаз фильмның бит ничектер кульминацион ноктасы да үзенә бер төрле бик теге менә шундый урысларда әйтәләр бит жирная точка дип. Монда да менә шулайрак килеп чыга әйбит. Гомумән сез үзегез фильмда мондый бурылыш булыр дип көткән идегезме? Ничек күз аллаган идегез? Ул бит һәрбер иҗат кешесе өчен ул театрда булсынмы, шул кино сәнгатендә булсынмы, менә бу фильмның, спектакльнең ахыры бик мөһим әйбер. Шуннан да безнең инде трейлерларда да кулланабыз. Безнең камера өскә күтәрелеп китте, Габдулла абый астан бара, һәм дә инде соңгы текст. Үкенмим. Мен әле булганча яшәргә дә дигәнрәк фикер әйтә ул. Шушы фикер белән бетергә тиеш. Анда бер фикер бар иде. Өстәргәме, өстәмәскәме дигән инде күченү турында, квартира күченү темасы иде. Ләкин инде шуннан да теге язмыш шулай итеп китереп куйды. Үзгәрешләр булды. Габдулла абыйның тормышында дип әйтик. Һәм инде бирелгән ситуацияны күрсәтеп узмыйчан да мөмкин түгел иде. Бу шуннан да бик тә тамашачының да фикерен үзгәртерлек бер күренеш булардыр дип уйлыйм инде мен. Шуңа да инде бурылышны күрсәттек тә инде Габдулла абыйның тормышында булган бурылышны. Шулай дип әйтергә. Алмаз, менә фильм төшерү барышында сез бит инде 6 тапкыр кайтып килдек дисез, әйме? Бу бит инде кайткан сайын сез аның белән якыннанрак танышкан, якыннанрак аралашкан, дуслашкан, туганлашкан дигәндә әйбит. Габдулла абыйда сезне иң гаҗәпләндергәне бәлки сезгә иң ошаганы, бәлки киресенчә иң ошамаганы, менә аның холкындамы, сыйфатындамы, гомумән бу кешедә? Ошаган дип әйтмәйм инде. Бу кеше теге без бит инде бүлүчләр байтак бит инде. Бу шундый хезмәт кешесе, бу шундыйрак хезмәт кешесе, бу шундый юнәлештә бара. Ана тиян исә анда шундыйрак кешеләр дип. Шинына карабайм. Бу гап-гади кеше, бу гап-гади эшләрдә эшләгән кеше, ләкин аның фикерләве, аның тормышка карашы һәм дә теге чит телдә әйтсәң дипломатиясе башкалар белән аралашканда ул гаҗәеп. Ник дигәндә әлеге урында бер үзең яшәргә. Бу шундый урын, монда Россиянең бик күп җирләреннән зур байлар ял итә торган урын бу. 80-нче елларда килә башлаганнар. Шушы тирәлектә. Шушында ук инде ул. Анда шунысы гаҗәеп, менә монда авыл беткән, менә күршедә генә bir 7-8 километрда гына анда яңа авыл барлыкка килгән. Бу яңа авылның яшәүчеләре, авылны барлыкка китерүчеләр бу төрле төбәкләрдә яшәп ятучы байлар. Инде шушы урынга теге гилдән-гил килеп торгач, түзеп куйганнар алар үзләренә, җай булсын өчен. Һәм анда бит төрле хәләткә килеп ял итәләр. Төрле хәләкәткә килеп бетеп инде. Эшәсен, эшеп, анда теге уен тутырып әйтсәң инде. Нинди генә хәлләр булмыйдыр, анда булмагандыр. Аеруча безнең 90-нчы елларны алабыз икән, 2000-нче елларның башларын алабыз икән. Һәм шушы кеше шушында исән калып, әлеге кеше турында шундый әлеге кешегә карата шундый хөрмәт, менә шушы байларның шунда ял итүчеләрен дип әйтәм инде. Аны без менә төрле үзебезнең менә шелтәрләрдә, интернет шелтәрләрендә мәгълүмат бирә башлагач, әлеге фильмны төшерү буенча
язучылар байтак булды. Булар төрле төбәкләрдә яшәп ятучы һәм дә Габдулла абый турында алар фикерләрен әйтеп язалар. Булар инде теге 7-8 класс балалар түгел, көндә комментарий язып ятучы. Булар төрле даирәдә эшләүче, яшәп ятучы абзыйлар. Мен ойладым, бұл су басма yaşаған. Мәтәм хаты бойлықны мәтәм жөлі су астына қалдырырлар деп. Oğlum içimi bitirdiler bit. Bak bitirgeç bu şiirler de uşu bitken bittiğinde. Ama bir kim daha gelin tügül. Kıla süreklerini madarlarını indalar. Yaşıkka tutarıp, tüvende alıp gidip tükümdülermiş bulgan kişi süyeğin. Bunda үйленмекшілер болып қалған. Var, iyi. Yıvala, Simisrovski. Bu шын шәхес, һәм дә менә мин нәрсә әйтәсем килә инде. Әле менә кем нинди басманың журналисты төшереп алган булгандыр. Бу Әлки районы Юксу дигән авыл, мисал, менә хәтерләмим мин исемен. Инде биткән авыл турында сүз бара. Алар менә төшереп алганнар бер абзыйны. Абзый бер үзе яшәп ята, сорап бирәләр, ничексең, күңелсез түгелме? Юк, күңелсез түгел. Бүреләр борчымыймсың? Алар киләләр инде ди. Куркасыңсың? Юк. Алар келер, сөйләшеп отырабыз, ничек сөйләшәсең? Менә бүремендә утырам, мин каршында утырам, сөйләшеп утырабыз. Менә там бер шәхес. Ягъни бу кызганыч хәл, ләкин бүгенге көндә әгәр дә без районнарны барлый башласак, үзебезнең Татарстанда гына да. Безнең миңа калса һәрбер районда булмаса, күпчелек районнарда менә шундый биткән авыллар һәм анда яшәп калучы берәр кеше бардыр. Габдулла бик кешеләр бардыр әйбит. Ул теге булсын анда теге бөтенсенә түгел. Һәм булар чынлап шәхесләр. Булар үз туган ягын хөрмәт итеп, үз дөньяларын, үз менталитетын хөрмәт итеп яшәп калган шәхесләр. Анда урысларда белеп торам мин. Урысларда бар, урыс милләтеннән булганнар да, башка милләттән булганнар да, һәм дә үзебезнең татарлар. Һәм менә бу фильмны төшерүнең тагын бер сәбәбе булар шәхес, булар каһарманнар дип әйтергә, үз милләтенең, үз дөньясының каһарманнары һәм без ихтияр итәргә тиеш. Габдулла абыйга кешеләрне без белергә тиеш. Белергә тиеш, ул шулык язучылар, шулык сугыш ветераннары булсын. Алар үз яклап, шу дөньяны үзебезнең дөньябызны саклап калучы кешеләр бит инде, тарихыбызны саклап калучы кешеләр, шулай дип әйтсәң дә дөрес буладыр. Менә күзәтеп, дөньяларын карап, үрнәк алып дигәнем инде ялгыз яшәгез дип әйтүем түгел. Шушы авылларны тергезеп, беләм, тергезү авылны авыр, ләкин булганнарын саклап калу турында уйларга кирәктер. Дигәндә, менә бүгенге көндә карасак та, авыллар менә фильмда да ул тема күтәрелә. 50-нче еллардан башлап Россиядә бик күп авыллар юкка чыккан. Бу мин хәзер төгәл саннар белән әйтәмәсмендер. Бу бәлки 65-75% сүз барадыр юкка чыккан авыллар. Һәм бүгенге көндә тагын да 50 мең авыл бетү юлында. Ягъни инде бу авылда 25 кешедән дә кимрәк кеше яши дигән сүз. Шуңа күрә менә шу фильм шушы теманы күтәреп, бәлки авылларыбызга да игътибар иттерү булып торгандыр, менә шуның бер сәбәбе булып әлеге фильмны төшерүне. Бу инде гади тамашачыга булса да, әйтелә торган сүз булса да, шулай үзебезнең җитәкчеләребез дә әлеге проблематикага игътибарлырак булса иде дигән фикер. Алмаз, менә инде фильм төшерелде, фильм эшләнде, ләкин бит ул ничектер менә шундый бер зур игътибарга ия булырлык эш эшләгәннән соң кеше синнән тагын да нәрсәдер көтә башлый. Әлбәттә, Алмаз Нургалиевтан хәзер
шул ук тамашачылар да, шул ук кино сәнгатендәге башка кешеләр дә бу егет тагын нәрсә эшләр икән дип нинди дә булса хезмәт көтә. Үзегезнең уегызда бармы берәр? Көтсәләр, мен бик шат, мен бик шатланып, эшләргә алынып ятабыз. Менә хәзер инде үзебезнең тагын бер бик тә зур шәхесебез дип әйтәм. Бу Әзгар Шакиров, үзебезнең Камал актеры, Татарстанның халык артисты, аның инде исемнәрен бөтенсен санап яшасам, безнең тапшыруның вакыты да җитмәде. Әзгар абыйны һәрберебез дә беләбез, һәм дә һәрбер кешегә дә үзебезнең милләттәшләребезгә кызыклы булырдыр аның тормышы, аның биографиясы һәм дә фикерләве. Менә безнең теләк, безнең инде команданың дип әйтим, әлеге шәхес аркылы, әлеге шәхес белән шушы фильмны булдырырга иде. Әйтәм бит, бу ниндидер бер биографик форматтагы әйбер генә түгел, шушы Әзгар абыйның булган фикерен җиткерергә иде. Үзебезнең милләттәшләребезгә дә һәм шулай ук мине кызыксындыра һаман да шушы актер тормышы, артист тормышын Татарстанда яшәп иҗат итүче татар артистын кызыксындыра алырбызмы икән? Безнең яңа максат башка милләтләрне кызыксындыра алырбызмы икән дигән теләк ятайм. Әзгар абый шактый кызыклы шәхес һәм әлбәттә аның турында бик кызыклы фильм эшләргә була торгандыр. Бик тирән фикерле шәхес. Шул вакытта бит әле менә шушы югалган, юкка чыккан авыллар темасы да аның йөрәк түрендә торган проблемаларның берсе. Чөнки Әзгар абыйның туып үскән, туган нигезе булган авыл, ул шулай ук инде хәзер картада юк дип әйтегәйме. Алмаз, ул ниндирәк фильм булачак? Ул да документаль фильм булачакмы, яисә башка форматтарак булачакмы? Безнең бу башта чыннан да инде уйланылган иде документаль фильм иттереп. Ләкин инде машы барлый башлагач, тирәннән барлый башлагач, әлеге тормышны, әлеге язмышны бу миңа шундый фикергә килдек. Чынлап нәфис фильм булырлык, игътибарга лаеклы нәфис фильм булырга мөмкин дигән фикергә килдек, һәм дә инде нәфис фильм итеп күрә башладык. Әлеге язмышны һәм дә менә Алла буйырса инде кастинг инде сценарий язылып бетте, кастингларны башлап җибәрмәкче һәм менә бездә бит инде күбрәк чакыралар фильмнарга Камал театры актерларын, Тинчурин театры актерларын, профессиональ шулай дип әйтик. Менә мине кызыксындыра халык театрлары. Әлбәттә инде ул профессиональ актерларны начар дип әйтүм дә түгел, әлбәттә инде нинди рольләргә аларны да чакырасы килә, инде күзаллаган рольләр дә бар, ләкин һәм Әзгар абый үзе генә ни тора. Ләкин миңа кызыклы халык театрларының актерлары. Анда да бик күп талантлы артистлар бар. Үзешчәннәр булсалар да. Үземнең дә күрәсем килә һәм күрсәтәсе дә килә иде. Инде шунда менә конгресста эшләгән заманда әлеге актерлар, режиссерлар белән бергәләп инде чаралар үткәрергә туры килде. Шуннан да бит алар шәхесләр, һәм дә инде алар игътибарга лаектыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә менә барып чыкса, Алла буйырса, шушы фильмда күпмедер күләмне халык театрында эшләүчеләр башкарсалар әлеге рольләрне, мин бик шат булам әлеге хәлгә. Һәм дә инде менә Алла буйырса, әйтеп узыйм әле, күпмедер дәрәҗәдә рекламада булар. Сезнең бит тапшырганы нәкъ менә шу төрле регионнарда яшәп ятучы милләттәшләребез карый. Кастингларны башлап җибәрәбез. Инде шушы тапшыру астында безнең ссылкалар булырдыр бит. Үзебезнең почтага һәм дә Instagram биткә кирип карагыз, анда инде без язып белербез, әйтеп белербез. Шул әйтелгән кастингта катнашырга теләге булучылар, шул безнең тапшыру астында бирелгән ссылкалар, сылтамалар буенча мөрәҗәгать итә алалар. Әлбәттә, без сөенәбез генә менә мондый тарихка кирип калырлык, үзебезнең халкыбызга хезмәт итә торган эшләр булуына. Шул эшләрне башкаручы, җаны тәне белән йөрүче кешеләр булуына. Без сезгә зур уңышлар телибез. Менә 7 утрау арасында фильмы шикелле үк Әзгар абый турындагы фильмда
тирен иштелекле, халык яратып карый торган һәм шул вакытта һәрбер тамашачының игътибарын җәлеп итә торган фильм булсын. Җиңеллек белән төшерелсен. Артистларыгыз барсы да уңышлы сайлансын. Һәр эштә уңыш кирәк. Ә без инде ул фильм экраннарга чыкканнан соң сезнең белән кабат очрашып, менә бүген сөйләшеп утырган шикелле, Алла бирсә. ул турыда да әле сөйләшеп утырабыз. Бүгенге иншалла. әңгәмәдә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Казан мөселман киносы фестивалендә, шулай ук инде тагын берничә фестивальдә җиңү яуларга өлгергән 7 утрау арасында документаль фильмының авторы һәм режиссеры Алмаз Нургалиев иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Барыгызга да зур уңышлар теләп, һәм әлбәттә инде бу фильмны карау бәхете барыгызга да ирешсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Үткән гомер үтсен. Киләчәге әйбәт булсын.